Шушы көннәрдә Мөслимдә Свердлов өлкәсе Түбән Сырга районы Аракай авылыннан кунаклар килде. Сырдарья татар халык җыр һәм бию ансамбле вәкилләренең Мөслимебезгә икенче кат килүләре. Сездәге матурлык кайсы без китте. Әле без Түбән Новгород шәһәрендә беренче ел буе сабан туена бар, федераль сабан туена. Шуны кайташлый, менә шу безнең Свердлов өлкәсе делегациясе үзебезнең автобус белән Сырдарья шәһәренә ансамбле. Витамин сезне бик матур җиргә алып кирәсем килә. Бик күптәннән хыялым бар иде, менә бүген вакыты буенча бик төгәл булып китте. Ерак юлдан килүләренә карамастан, кунакларның һәрберсенең йөзендә елмаю, Мөслимебезгә карата сыклану хисләре күрергә мөмкин иде. Җирлегебез халкының кунакчыллыгы, ачык йөзле булуы да аларны үзләренә җәлеп иткән. Килеп керү беле саккаттык исебез китте. Монда чисталык, монда матурлык, өктәлек, акыл, бөтен нимә күренеп тора кергән җирдә. Күренеп тора халыкныкы шундый сын тотарса сөйләшеп, сын тотарса яшәгәннәре күренеп тора. Татар булган җирдә гел шундый эш күренә. Кунаклар Батырлар йортында, районыбызның мәдәни тарихына багышланган музейда, китапханәдә, туган якны өйрәнү музеенда булдылар. Мөслимнең башка истәлекле урыннары белән дә таныштылар. Фәридә Гаенкинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.